әлбәттә, минем өчен ул бик билгеле көн. Чөнки минем әни гомер буе 46 ел буе балалар укыткан. Мин үзем дә әни кул астында беренче хәрефләрне таныган кеше. Һәм дә шулай ук минем гомер буе үз сузыклап шушы театр сәхнәсенә аяк атлавымда да үзебезнең татар теле укытучыларының йогындысы бик зур булды дип әйтәсем килә. Чөнки элеккеге заманнарда, мин инде хәзерге заман укытучыларын белмим, безнең Мөнәззәһ апа Юнысова дигән укытучыбыз бар иде татар теленнән Сатыш мәктәбендә. Менә ул аерым бер гаиләнең әтисе, әнисе булган кебек, безнең классның татар теле укытучылары әни кебек. Ул шигырь буламы, берәр нинди дә булса, берәр повесть, роман җәйкене укырга биргән булалармы? Без аларны әлбәттә хәсиятләп көз килгәч, чәчми-түкми сөйли торган идек. Мәсәлән, шигырьләр укыганда бездә һәр вакыт конкурс буладыр. Кызлар ягыннан беренче урын, малайлар ягыннан беренче урын. Кызлар ягыннан әлбәттә һич мактанмыйча әйтәләр, гел беренче урынны үзем аладыр. Икенче беренче урынны егетләр ягыннан безнең директор малай Габдрахманов Ринат ала торган иде. Инде Сатыш мәктәбе 8 еллыкны тәмамлап сабага менгәннән соң да, анда да шулай ук безнең укытучыбыз Тәскир апа Виварцева булды. Ул шулай ук сугышта катнашкан бик атаклы татар теле укытучысы, шул вакытта да сәхнәләрдән төшми иде әле. Менә аның шушы сәхнәләрдә төшмичә сөйләүләре, кайларда барып очрашулары безгә аның йогынтысы бик зур булгандыр дип уйлыйм. Бүген кайта-кайта шушы вакытларга кайтып уйлаган вакытта, әлбәттә, минем хәтеремдә шул үземнең әни Мөнәззәһ апа Юнысова, Тәскир апа Виварцеваларны кабат-кабат хәтеремдә яңартып, әйе, минем бу зур сәнгать юлыма килүемә аларның бик зур өлешләре булган дип уйлап куям. Әлбәттә, бүгенге көндә шушының хәтле матур бәйрәмнәре белән бөтен укытучыларны чын күңелемнән тәбрик итәм. Шушындый бүгенге көннәрдә, шушындый, ничек дип әйтим, авыр дисәң авыр, җиңел дисәң җиңел, төрле ягы бар инде. Вазгыятьтә аларга иң кирәклесе батырлык, тынычлык, саулык, сәламәтлек һәм шушы бара торган кыйблаларында юлларын ялгышмыйча, һаман да шушы яшь тәрбияләгәндә безне тәрбияләгән кебек патриотик бурычларын онытмыйча, алгы көннәргә шушылай аларга рәхмәт әйтә торган рәхмәтле булырлык укучылар әзерләргә әзер булсыннар дип әйтимме соң, инде батыр булсыннар дип әйтимме, сәламәт булсыннар, батыр булсыннар, акчалары күп булсын, эшләре җиңелрәк булсын, иң кирәге сау сәламәт булсыннар.